Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, бәйрәмгә килгән газиз кунаклар. Минем кулымда Буа районы, Иске Суыксу авылында туып үскән. Бүгенге көндә Мәскәү өлкәсе Щелково шәһәрендә яшәүче Әлфия Шәмсетдинованың «Бер учка сыя» дигән дөнья китабы. Һәр язучының, шагыйрьнең үз укучысы бар. Әлфиянең дә үз укучысы табылуына иманыбыз камил. Аның шигырьләрендә туган ягын сагыну, әнисенә, кардәшләренә, иренә, балаларына булган шиксез мәхәббәте ята. «Бер учка сыя» дигән шигырьләр җыентыгы һәрбер кеше күңеленә хуш килер дип уйлыйм. Тәүге изем калган синдә, тәүге җирем, изге җирем дип башланып китә туган ягы әнисенә багышланган бүлек. Әйдәгез әле Әлфия ханымның шигырьләренә сүз бирик. Сагыш. 15 яшьтән синнән китеп бардым чит җирләргә, туган авылым. Язмышларым синнән аерса да, мин яшь кайтам сине сагынып. Сагынам мин газиз әниемне, дус туганнарымны юксынам. Кара туфрагыңда якын синең, андый җирләр башка юк сыман. Кайчан гына кайтып керсәм дә мин, каршы ала газиз туган як. Тик урамнар никтер бушаганнар, әйсемдә шаулы бала чак. Мәшәкатьсез сабый көннәр минем калган инде ерак-еракта. Күренмиләр хәтта әбиләр дә капка төпләрендә, тыкрыкта. Ни күренми шаян бала чага, тып-тын калган безнең урамнар. Елга буйларында уйнап үстек, ятим хәзер безнең ул таулар. Безнең урам шундый матур иде, елга асты ямь-яшел чирәм. Кайткан сайын үзәгем өзелә, пошаманга төшәм, анда ләм. Бәхетеңне тапсаң, аннан ләззәт алсаң, барысы да әни теләге. Балам, бәгърем диеп, йокысыз төннәрдә аның сиңа саулык теләве. Яшәү дәврендә данга син ирешсәң, әгәр кешеләргә шатлык син өләшсәң, әгәр инде җирдә синең эзең калса, булар барысы да әниеңнең күкрәк сөтеннән. Инде әлиф хәрефеннән башланганга синең исемен, динем, телем дип януыңны җырларыңдан күрәм мин синең. Син бит минем иң яраткан кешем, күрше апамның тәүге җимеше. Игелекләр белән тулы синең йөрәгеңнең һәрбер тибеше. Зур калага китеп югалмадың, юлың туры иман юлында. Хисләреңне салдың шигыреңгә һәм китабың бүген кулыңда. Балаларың туган телне белә, өйрәтәсең дингә, дугага. Һич югалмас телем, шундый тырыш, Әлфияләр күбрәк булганда. Бу шигырь Әлфия ханымның күршесе, танылган шагыйрә Динә Камалетдинованыкы. Хәзер без менә шушы шигырь багышланган шагыйрәне Әлфия Шәмсетдинованың үзен сәхнәгә чакырыйк. Бая без аны күрә алмадык. Әйдә Әлфия, рәхим ит сәхнәгә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, туганнарым, дусларым, классташларым, авылдашларым. Мин сезгә үземнең Мәскәү өлкәсендә, Щелково шәһәрендәге татарлардан кайнар сәламнарымны китердем Мәскәү өлкәсе татарларына. Һәм бүген менә шушы Казанның нәг уртасындагы мәртәбәле залларның берсендә минем дусларым ярдәмендә конгресс, бөтен дөнья конгресс, татар конгрессы ярдәмендә шушы минем китабымны тәкъдир итү кичәсе үткәрелүе белән мин үземне әлбәттә бик бәхетле
итеп хис итәм. Мин гомумән дә бик бәхетле кеше, мин үземне бәхетле кеше дип һәр вакытта да әйтәм. İlham килгән шундый чагым иде. Шигырь яздым бердә туктамый. Тулкынланам. İlham килгән шундый чагым иде. Шигырь яздым бердә туктамый. Яратам мин андый мизгелләрне, язам төннәр буе йокламый. Мин шагыйрь дә, язучы да түгел, камил түгел бәлки шигырем дә. Дөрес итеп шигырь язар өчен җитеп бетми минем белемем дә. Шагыйрьләрнең шигырьләрен укып, җан рәхәте алам күңелгә. Антыламын дөнья кешелекнең бөтен матурлыгын күрергә. Менә шушы шигырь юлларында әйткәнчә, үземне мин шагыйрә дип тә санамыйм. Ләкин дулкын бик бәхетле минутларымда да, көенечле минутларымда да, шулай илһамлар килгән минутларымда да мин кулыма каләм алып шигырьләр язарга бик яратам. Ул минем инде яраткан шигырем. Беренче итеп миңа менә бу китапны бер учка Сыя дөнья дип аталган беренче тәүге китабымны чыгарырга Динапа Камалдинова әйткән иде. Аннан соң инде Рабил Абирахманов бик каты ярдәм бирде. Ул минем белән 2 сәгать эчендә мин институтны укып бетереп чыккан кебек булдым. Шул кадәр ул миңа аңлатты, белмим. Мин шуннан соң бик каты язган шигырьләрем үземә дәши башлады. Шуңа күрә инде дусларым да, туганнарым да сорагач, менә шушы китабым дөньяга килде минем. Җиктәше Фирдүс әфәнде. Әлфия Шәмсетдинова. Әлфиянең дини темаларга язылган шигырьләре күңел түренә үтеп керә. Ул үзе дә намазга баскан кеше, һәм ул бу тема аның өчен бик якын. Мәскәү өлкәсе, Мәскәү шәһәрендә булган төрле чараларда ул бик актив катнаша. Һәм аның менә шигырьләр китабында беренче бүлек булай дип башланып китә. Аллаһыдан куркып яшәр өчен сөю кирәк аны иң элек. Бала чактан шуны белсә кеше, гомер буе күрер игелек дип яза ул китабында. Һәм менә бүгенге дини теманы дәвам итеп сәхнәгә Кәүсәрия фольклор ансамблен чакырабыз. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Заһидә Зайнетдинова. Namuslu bul bala, bu dünyada kişilerge bulsun жылы sözün. Ağırlıklar kilse, kütmegende sabır bulsun, kirek şakta düzüm. İşlegenin kişi için bulsa, irenesin işine özün için. Әбиемнең әйткән шул сүзләрен оныкларга әйтәм бүген үзем. Хезмәтеңнән игелек күрерсең, хәләл булсын эшең кайда да.
merhametli bulup yaşa balam. Kunak kıma biz bu dünyada. Yalnız bayır bulmaydılar, buladırgandır indiler,